Быйыл бөек шагыйребез Габдулла Тукайның тууына 135 ел тула. Шул уңайдан әдипнең Казандагы музейында төрле күргәзмәләр оештырылды. Биредә шагыйрьнең тормышы, иҗаты, әсәрләре, геройлары һәм әлбәттә инде аның кул җылысын саклаган экспонатлар белән танышырга мөмкин. Музейда шагыйрьнең фотоархивын, Тукай язышкан газета-журналларның төп нөсхәләрен, төрле телләргә тәрҗемә итеп бастырылган әсәрләрен дә күрергә була. Тукайның шәхси әйберләре аерым игътибарга лаек. 35 ел дәврендә илебезнең генә түгел, планетабызның төрле почмакларыннан килгән, төрле телләрдә сөйләшүче тамашачыларыбызны кабул итә. Һәм 2016-17 елларда Габдулла Тукай әдәби музейында төзекләндерү эшләре уздырылды, яңа экспозиция әзерләнде. Менә хәзер инде бүген килгән тамашачыларыбыз заманча технологияләрне, экспонатларның шундый заманча матур итеп урнаштырылуын күрә ала. Һәм әлбәттә, алар аша инде Тукай тормышы һәм иҗаты белән тирәнрәк танышу ул кызыклырак та, могҗизалырак та, һәм инде без нәтиҗәлерәк тә булыр дип өметләнәбез.